Сарман районының Ләшәү тамақ мәктәбе каникулда да гөрләп тора, кунакларны балалар каршы ала. Хәзер монда 56 бала укый, 3 ел элек нибары 28 булган. Балалар саны артуының сәбәбен ни кадәр гаҗәп булмасын, заманча ремонт белән аңлаталар. Шуннан соң монда материал техник базаны яңарталар. Нәтиҗәдә ата-аналар бу авылдан гына түгел, күрше Җәлилдән дә балаларын монда китерә башлый. Аларны автобус йөртә, 94% татарлар. Күңелдә бүтән җирләрдән именно татар мөхитенә җәлеп итү йөзеннән проект эшләнде. Ул проект безнең мәктәбебез диварларында күрәсез аны. Алар татар язучыларының әсәрләре аша балаларга матур әхлакый тәрбия, табигатькә карата мәхәббәт, туган якка карата мәхәббәт. Кунакларның икенче тукталышы күрше Җәлилдәге гимназия, монда 534 укучы. Күпчелеге атнасына 3 сәгать татар телен өйрәнә. Туган телдә аралашу даирәсен арттыру өчен районда балалар телевидениесе дә эшли. Туган телдә һәм безнең елына багышлап күпме чаралар үтә, ага таба да планлаштырыла бу чаралар. Сарман районында 18 милләт вәкиле яши, 93% татарлар, 2000-нән артык рус, 134 үзбәк, 55 чуаш, 50 таджик кешесе гомер итә. Түгәрәк өстәл утырышында халыклар бердәмлеге елында үткәреләчәк чаралар һәм туган телдә белем бирү хакында сөйләштеләр. Аерым мәктәпләрдә татар телен өйрәнүчеләр 90%-тан артса да, гомумән район буенча күрсәткечләр түбән. Ни өчен дип кызыксынды Васил Шайхразиев. Что мешает? Почему 54%? Күпчелек дәресләрдә әйтеп булмый гел усында ул баралар дип китаплар буенча терминнарны китап русча барсалар да аңлап калыр дәресләрдә тукыша баралар. Тукай районында исә балалар бакчаларында татар төркемнәре җитми, 35% бала гына туган телдә тәрбияләнә. 7 зур балалар бакчасында да татар төркемнәре ачылмаган. Для вас 35% вы считаете это нормально? Нет, не считаю нормально. Балалар бакчасына баргачтан балалар әти-әниләр, тәрбиячеләр белән бергә кулга кул тушып, җырлап, сөйләп мәктәпкә барырга тиеш. Әгәр дә без 7 яшькә хәтләгән бирүбез икән, белем, тәрбия һәм тел беренче класста уже поздно. Зәй районында исә проблема тагында кискенрәк, анда нибары 17% бала гына татар телендә белем ала булып чыкты. Хәлне уңайга үзгәртү өчен моның сәбәбен ачыкларга һәм ата-аналарның фикерен өйрәнергә кирәк, ди Васил Шайхразиев. Это же не для того, чтобы кого-то поругать, а мы хотим видеть реальную картину. Бу мәсьәләләр контрольгә алыначак. Сарман районыннан Айгөл Бәдретдинова, Филиза Хәмидуллина, Ирек Хәбибуллин, Яңа гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.